Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Мәрхүмнәрне искә алу көне. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божьих. Православие динен тотучылар Радоницаны билгели. Гармуныңны ерак алып куйма. Түбән Камаларны күрше фестивалендә катнашырга чакыралар. Төзекләндерү өчен җәмәгать киңлекләрен сайлыйбыз. Түбән Камның 5 объекты онлайн тавыш бирүдә катнаша. Үлем белән кайда сату итүләре турында хәбәр ит. Наркотикларга каршы акция башланды. Үзәк китапханәдә кадерле кунак. Бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе Рөстәм Ганиевның иҗат кичәсе узды. Православие динен тотучылар бүген мәрхүмнәрне искә алдылар. Радоница Пасхадан соң 9-нчы көнне билгеләп үтелә. Гадәттәгечә шәһәрдәшләр якыннары һәм дусларының каберләрен җыештыралар, чәчәкләр утырталар. Кыштан калган үләннәрне тырмыйлар. Әлеге уңайдан шәһәр зиратына транспорт хәрәкәте оештырыла. Бу хакта алдагы материалда. Шәһәр зиратында кеше күп, Түбән Камалар кабер өстендәге чүпләрне җыештыралар, чәчәкләр утырталар, күчтән әчтә калдыралар. Булар буялган йомыркалар, куличлар, йоласы шундый. Радоница мәрхүмнәрне искә алу көне. Радоница ул Пасхадан соң беренче тапкыр мәрхүмнәрне искә алу көне. Шуңа күрә без зиратка каберлекләрне тәртипкә китергә генә түгел, ә беренче чиратта дуга кылырга һәм Пасха шатлыгын туганнарыбыз, якыннарыбыз белән уртаклашырга киләбез. Һәр кемнең дә шәһәр зиратына шәхси транспортта бару мөмкинлеге юк. Шуңа күрә Түбән Камада Радоницага ел сайын махсус автобус рейслары җибәрәләр. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божьих. Я Нигматуллина, Анжелика Степанова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Камда наркотикларга каршы акция башланды. Аның кысаларында Эчке эшләр министрлыгы идарәсе хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне тыелган мәдәләрнең законсыз әйләнеше турында хәбәр итәргә чакыра. Оператив мәгълүмат тәүлек дәвамында эшләүче телефон буенча кабул ителә. Аның номерлары экранда күрсәтелгән. Анонимлык гарантияләнә. Барлык очраклар буенча Россия законнары нигезендә тикшерү уздырылачак ди белгечләр. Келесі елда төзекләндереләчәк җәмәгать киңлекләрен сайлау буенча тавыш бирү башланды. Әлеге исемлеккә Түбән Каманың 5 объекты керде. Булар Сөембикә паркының 2нче чираты, беренчеләр хәрәкәте скверы, 28нче микрорайондагы променад, 17нче һәм 18нче микрорайоннар арасындагы променад һәм 49нче микрорайондагы сквер. Барлык шәһәрдәшләрне тавыш бирүгә актив кушылырга чакыра. Нинди парклар һәм скверлар төзекләндерелгән тиешлеген бергәләп билгелик дип белдерде Түбән Кама районы башлыгы урынбасары Александр Умников. Онлайн тавыш бирү уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру проект кысаларында дәүләт хезмәтләре порталында бара. Татарстанда узган ел башланган күрше фестивале быел да дәвам итәчәк. Йорт ишек алларында, парк һәм скверларда бәйрәм оештырырга теләүчеләрдән гаризалар кабул итә башладылар. Бу проект Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме белән тормышка ашырыла. Приз фонды да билгеле. Физик затлар 300 мең сумга кадәр, юридик затлар 500 мең сумга кадәр финанс ярдәме алырга мөмкин. Төп шарт 3 чара үткәрү. Алар барысы да ачык һавада узарга тиеш. Гаризалар 24 майга кадәр кабул ителә. Тулырак мәгълүмат белән фестивальнең рәсми сайтында танышырга була. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай Макс төркеменә рәхим итегез.
Бу безнең шәһәр проекты кысаларында үзе китапханәдә иҗади очрашу үтте. Чараның кунагы Бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе Рөстәм Ганиев. Мөхтәрәм шәһәрдәшне күпләр кыю, үткен, тәвәккәл җитәкче буларак белә. Тагын бер сыйфаты татар халкының мәдәниятенә, теленә, сәнгатенә гашыйк. Бу хакта алдагы материалда. Җырлый кирәк булса бии, гармунда да уйный. Әйтерсең лә чын артист Рөстәм Ганиев 20 елга якын Бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеген җитәкли. Мәктәп укучылары арасында көйле моңлы татар җыры бәйгесен уздыра. Шәһәр күләмендә Җидегән чишмә әдәби-музыкаль берләшмәсе эшчәнлеген оештыруда актив катнаша. Рөстәм Азатович белән 18 елның ноябрь аеннан бергә эшли башладым. Ак Калфак оешмасы ул безнең татар конгрессының эчендә утыра. Һәрбер безнең проектлар, эшләребез бергә бара безнең һәр вакытта дагы. Кыю, үткен, тәвәккәл һәм ярдәмчел җитәкче, дуслары, хезмәттәшләре Рөстәм Ганиевны шулай бияли. 40 елдан артык Шинник спорт комплексы директоры булып эшли. Мөхтәрәм шәһәрдәшнең тагын бер аерылгысыз сыйфаты бар. Ул милли җанлы. Biz менә барысы да булсын өчен яшибез һәм инде без Рөстәм абыйны бик хөрмәт итәбез. Ул инде безнең менә маяк алга алып баручы, ярдәм итүче, шуңа күрә горурланабыз. Очрашу үзәк китапханәдә бу безнең шәһәр проекты кысаларында оештырыла. Мөхтәрәм кунак күп төрле дәрәҗәләргә бу дәүләт бүләкләренә ия. Шулар арасында иң кадерлесе Түбән Кама шәһәренең мактаулы гражданины исеме Рөстәм Ганиев. Очрашуга Рөстәм Ганиевның дуслары, фикердәшләре, якыннары киләләр. Мөхтәрәм кунак үзенең тормыш тәҗрибәсеннән мисаллар китереп, катнашучыларны һәрвакыт алга барырга, яңа үрләр яуларга, милли үзаңны ныгытырга өндәде. Гөлия Нигъмәтуллина, НТР яңалыклары. Үзәк китапханәдә Рәфкать Шаһиев белән дә очрашу узды. Ул милли рухтагы шәхес, тел галиме, язучы. Аның әсәрләрендә туган телгә, милли гореф-гадәтләргә, татар халкының тарихына һәм аның киләчәгенә тирән мәхәббәт чагыла. Әдәби-музыкаль кичәгә килүчеләр күп була. Китапханәчеләр, мәктәп укучылары, язучылар, аксакаллар. Шунысы игътибарга лаек. Авторның иҗатында махсус хәрби операция темасы аерым урын алып тора. Ул Түбән Кама егете Илназ Бигбаев батырлыгы хакында сөйләде. Күңел кылларын тибрәтүче шигырьләрен укыды. Монда килүнең сәбәбе шушы махсус хәрби операция башлангач язылган повестьның герое, төп прототипы Түбән Кама егете. Шуңа күрә мин чакыру алгачтан аның белән аралашканда сорадым, махсус якташларын чакыралар. Барыммы, аның син икәнен әйтимме дип, геройның әйе диде. Өзем булсам, әлбәттә, очрашуга мен үзем дә бик шатланып килер идем ди. Шуңа күрә Түбән Камалылар үзләренә шундый батыр йөрәкле, үз эшенә бирелгән шундый егетләр белән горурлана алалар. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.